Чираттагы котлау хатын Пенза өлкәсе Евлашева бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең искитмәле матур юбилеен, 55 яшь тулу көнен хөрмәтле якташыбыз Суфия Мясутовна Санжапова каршылый. Аны матур юбилее белән чын күңелдән тормыш иптәше Хамза, улы Гаяз, килене Гүзәл, ыныгы Илнур, кызы Галия, кияве Гаяз, ыныгы Амира, кыдагылары да котлыйлар. Безнең кадерле кешебез Яхты юл авылында гади эшчеләр гаиләсенең 3 балалары арасында иң өлкәннәре булып дөньяга килә. 1987 елны Евлашева бистәсе егетенә кияүгә чыгып, матур гаилә кыра. 2 сөекле балаларын дөньяга китереп, чын кешеләр итеп тәрбияләп үстерә. Бүгенге юбилярга чын күңелдән сыкланырлык. Аның бәхетле бүгенгесе һәм шатлыклы киләчәге бар. Чөнки аның янәшәсендә гаиләсен җил давылдан саклаучы, яклаучы, яраткан тормыш юлдашы. Күз карасы кебек кадерләп үстергән 2 баласы, әбием дип өзелеп торган оныгы бар. Күңел кирлеген югалтмаган якыныбызның милаем йөзеннән якты нур сирпелә. Һәр вакыт ул шулай булсын иде дип теләп калабыз. Кадерлебез, матур тормыш белән яшисең син. Нәтиҗәсе мәгълүм һәр кемгә. Бәхет белән саулык, сәламәтлек Ходай бирсен сиңа һәр көндә. Котлы булсын күркәм юбилеең, уңыш синнән бер дә китмәсен. Тормыш елгалары ташып аксын, бәхет шишмәләре кипмәсен. Кадерле, матур күңелле якын кешебез. Җаныңдагы йылдызлар балкышын сөндермичә, күңелеңдәге яшәүнең дәртен киметмичә, сәламәтлек дәрьясында кыенып, озак еллар гомер итүеңне теләп калабыз. Бәхетле мизгелләр, матур вакыйгалар, яхшы хәбәрләр, саулык, сәламәтлек алып килсен яңа гомер елың. Кулларыңнан синең гөлләр тама, тырышлыгың бар да үзеңнән. Якыныбыз, һәр чак бәхетле бул, нур сирпелсен синең күзеңнән. Яшә матур гөлләр арасында, алар кебек балкы нурланып. Яшә сөеклебез шатлык дөньясында, ак чәчәкләр кебек, ак бәхетләр белән уралып. Дигән теләкләрен сезгә Суфия Мясутовна якыннарыгыз ирештерәләр. Инде хәзерге җырыбыз аларның нәкъ менә шушы котлауларына уралып яңгырар. Я вакытлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың, сикәлтәсез булмагандыр үткән юлларың. Үзең әйбәт булгач менә бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Бүгенгедәй гел елмайсын, нурлы йөзләрең, бәхетләр сирпеп карасын, һәр чак күзләрең. Туган көннәр кабатлансын, тагын